Күктә язылган сөю бар, язмыш язган сөю бар. Кайсы юлында очрый, шуңа риза булып кал. Күктәгесен Раббым биргән, җирдәгесен язмышың. Раббым белән язмыш белән булмый инде узышып. Матур итеп тормыш кору хәзер синең бурычың. Төрле чага булып торыр, кушып балын, бурычын. Иң мөһиме ләззәтне саклап кына торыгыз. Бердә җимерелмәслек итеп, тигез нигез кырыгыз. Автор Гөлнур Галимова.